أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحانه وتعالى har barcha maqtov sanalarimiz, hamd sanalarimiz bo'lsin. Ixlos ibodatlarimiz bari anga bag'ishlansın. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge yeraklarımızdan çıkan salavat şarifelerimiz, dağalarımız erişsin, selamlarımız erişsin. Allah Teala bizge onun şefaatini nasip etsin. Muhterem kardeşler, Allah Teala şu cuma günlerin Şaban aylarını mübarek kılıp, kılgan gıybetlerimizni kabul eylesin. Belmi kılgan aşık yaşırın kılgan günahlarımızını geçire kursun. Allah Teala bizge şu ömürlerimizni bereketli etip, endi şu ömürlerimizni gıybedette ötkərərgə, Allah riza bulğan amel kılıp sizler sizlerge nasip etsin. Muhterem kardeşler, elhamdülillahi şükür, bana indi Şaban aylarının soңғы günleri de kelip җитте. Bu indi nerseni anlata, demek Şaban ayından soң İnşallah bizning Ramazan ayları kelib de җитә. Ramazan ayı bu yıl şu şatnada indi yakshanba kunni quyosh boyıgandan soң kirә. 10-нчы көнне була инде 10-нчы март көнне һәм quyosh boyu белән без инде Ramazan ayын каршы алабыз. Ничек итеп каршы алабыз? Әлбәттә инде таравих намазлары белән, ягъни иң беренче таравих намазлары безнең бу ел укыла, Алла бирсә, шушы якшәмбе көнне quyosh boyыганнан соң, ястү намазыннан соң. Шуңа күрә дә инде бу атнада ук без иншаллах шушы Ramazan айларын каршы алачакбыз. Инде аның икенче көнендә, дүшәмбе көнне 11 мартта Алла бирсә, bizning инде беренче Ramazan ayının көнесен уразасы була. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә сез моны беләсез, бу бер искә төшерү, бәлки шулай бит онытып җибәрергә мөмкин без тормыш мәшәкатьләре белән, әмма инде Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән шулай җайлы итеп Аллаһ Тәгалә китереп бирә безгә. Якшәмбе көнне, безнең ял көнне шулай бит, әзрәк ял итәбез һәм кич белән инде ястү намазларына ял иткән килеш килә алабыз, иншаллах. Икенче көнне әлбәттә дүшәмбе көн эшкә булса да, без инде ураза белән иншаллах шушы башлап җибәрәбез атнабызны. Шуңа күрә, иншаллах мөхтәрәм кардәшләр, тагын да тырышыбрак шулай бит бу уразаларыбызны үткәрергә кирәк. Ни өчен дигәндә, гомеребез күп калмады, шулай бит күп генә булса да, ул барбер әс. Һәм дә инде бу Ramazan айы, ул соңгы Ramazan айы, чөнки икенче елга ул икенче булачак. Син аны каршы алсаң да, ә менә бу елгысы ул соңгысы. Һәм инде шуңа күрә бу елгы Ramazan айыннан без үзебез өчен иң кирәкле күп файдаларны алып калырга тырышсак иде. Мөхтәрәм кардәшләр, бүгенге вагызыбыз да иншаллах шуңа күрә багышланган булыр шушы Ramazan айларына. Белгәнегезчә, Ramazan айы, мөхтәрәм кардәшләр, ул айларның султаны булып санала. Ягъни иң хәерле, иң яхшы ай. Хәтта шундый хадис тә бар шулай бит, Рәҗәб айы Аллаһ Тәгаләнеке, Шагбан айы минеке дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям, инде Ramazan айы өммәтемнеке. Ягъни Аллаһ Тәгалә шушы Ramazan айында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям өммәтен гафу итәр өчен, кичерер өчен, нигъмәтләр өчен бөтен мөмкинчелекләрне дә биргән. Бары тик кешегә моны кулланып калырга гына кирәк. Шулай ук Ramazan айы, шулай бит ул бик тә данлыклы Коръән иңгү айы буларак. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ramazan ayı ди, ул Коръән ингән ай ди. Коръән ул кешеләргә һидаят булып, туры юл булып бирелгән ди. Һәм һидаят белән шушы начарлыкны айырыр өчен бирелгән китап Коръән ди. Мөхтәрәм кардәшләр, Коръәннең нәрсә икәнен шушында күрәбез шулай бит. Ул безнең өчен туры юлны күрсәтү һәм яхшы белән яманны айыру өчен бирелгән Коръән китабы. Бу булмаса, безнең тормышыбызның мәгънәсе калмас иде. Коръән булмаса. Нәрсәгә яшәгәнен кеше белмәс иде. Начарлык ягындамы, яхшылык ягындамы ул шулай бит аңламас иде. Менә бүгенге көндә дә бит кешенең башы каткан. Кая яхшылык, кая начарлык. Аңламый кеше. Диндә булмаса, кеше хидаяттә булмаса, күңеле әле андый кеше аңлап бетермиләр. Инде йөрәгең синең шулай бит иманда булмаса, син аңламыйсың. Кая яхшылык, кая начарлык шулай бит башың ката. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә өйрәтә, аңлатырга яхшылык белән яманлык нәрсә икәнен шушы Коръәни Кәрим аркылы шушы изге айда ингән. Без сез белгәнегезчә шулай бит Коръән ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям иң зур мөгъҗизасы. Һәм Аллаһ Тәгалә дә юктан гына Ramazan айында иңдерми. Шушы айда Аллаһ Тәгалә бирә Ramazanны зурлап. Ягъни Ramazan айының дәрәҗәсен күрсәтеп, аны кайчанда бирә алалар бит шулай бит. Шуңа күрә дә менә бу Ramazan айының дәрәҗәсе дә тагын бер кат шулай искәртелеп үтә Коръәни Кәримнең бирелүе белән. Һәм Аллаһ Тәгалә шу
аятның дәвамында әйтә: "Фаман шахида минкум шахра фальясумху". Айны күрсәгез, ураза тотыгыз ди. Ягъни башта Рамазан айының бөеклеген Аллаһ Тәгалә әйтә, аннан соң нишләргә кирәк бу айда? Ураза тотыгыз ди. Инде айны күрсәгез, яңа айны күрсәгез. Ягъни яңа ай күренде икән, димәк уразага кирергә кирәк. Менә шушы аят кайбер дин галимнәре арасында бәхәс тә уята. Мәсәлән, без айны күрәбез астрономик яктан. Ягъни космостагы телескоплар аркылы. Без аны шулай күрдек дип уйлыйбыз. Инде Сауд Арабстанда булган галимнәр әйтәләр, аны үз күзең белән күрергә кирәк ди. Чөнки монда Коръәни Кәримдә әйтелгән шулай бит: "Фаман шахида", кем күрә икән айны ди, фальясумху, ураза тотсын ди. Сез бит аны үз күзегез белән күрмисез ди, телескоп аша күреп, каяндыр шулай бит инде космостан үз күзегез белән күрмисез ди. Шуңа күрә кайбер елларда, мәсәлән, башка гарәп илләрендә, мөселман илләрендә бер көнгә соңрак кергән мөмкиннәр яки иртәрәк анда гадәттә соңрак була инде ул уразага. Шулай кергән мөмкин, яки бер көнгә соңрак чыгарга мөмкиннәр, менә шушы фәтва аркасында дип әйтим. Димәк, иң беренчесе бу айның безгә нәрсә эшләргә кирәк соң дигәндә, ураза тотырга кирәк, ураза айы. Ул булай гына җырлап биеп, Аллаһка шөкер, Рамазан җитте дип йөреп булмый, шулай бит. Аллаһка шөкер, менә шундый матур айыбыз безнең ди. Бу айда нишләргә кирәк икәнен Аллаһ Тәгалә безгә әйтә. Ураза тотыгыз ди. Әгәр дә бу айны зурлыйсыз икән, хөрмәт итәсез икән, димәк, ураза тотыгыз ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә рәхим шәфкатьле, ураза ул кешегә җиңел бирелми. Чөнки ач торырга кирәк, шулай бит, ашамыйча торырга кирәк. Кешенең инде иң рәхәт китерә торган әйбере нәрсә? Ашау ичү. Шулай бит, ашау ичү. Кеше инде шуңа күрә үлгәнче ашыйлар, эчәләр, теге картлар да бит нәрсә ди? Ашыйлганда ашап калыгыз диләр яшьләргә. Яшьләр инде бу киңәшне кабул итеп, шулай бит инде ашып калалар ашыйлганда, соңгы тапкыр ашаган кебек. Шулай бит. Шуңа күрә инде без бүгенге көндә Аллаһка шөкер ачлыктан интекмибез, күп ашаудан интегәбез. Инде кафеларга килгәч калориялар санап утырабыз. Шулай Палестинада табак күтәреп йөри балалар, җиргә төшкән ризыкны җыеп, шулай бит. Ашарга әз генә ашарга булмас микән дип. Без кафега килеп калориялар саныйбыз. Хатынга әйтәбез, булай пешермә, булай пешер дибез. Мин бүген ит ашамыйм дибез, шулай бит. Миңа монда ипи кирәк, мин монда ипи кирәк миңа дибез, шулай бит хатынга. Бүген шулай, Аллаһка шөкер, безнең әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә аера күрмәсен. Әмма инде әзрәк кенә менә шушы капризлардан тыелып торыр өчен безгә кирәк, шулай бит, ач туру. Әзрәк кенә шулардан баш тартып торырга кирәк. Тыелып тор. Әйе, син инде 1 ел буе ашадың, машинада да ашадың, өйдә дә ашадың, урамда да ашадың, шулай бит. Хәзер бит шулай, иртә белән өйдән чыгып китәләр, туктап кафе, кофе кирип алалар иртә белән. Уже я не представляю себе утро без кофе. Шулай бит инде. Кофе алып чыгалар шуннан соң. Элек ничек яшәгәндер ул мискин, шулай бит инде. Өйдән ашап чыгып китеп, хәзер кофе ашап чыгарга кирәк, кайтканда кофе алырга кирәк, шулай бит инде. Бан кофе яна тагын бер нәрсә алырга кирәк инде, шулай ашап алырга кирәк. Шуңа күрә бүгенге көндә Аллаһка шөкер, инде гел ашау үстендә, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйткән ярар инде ди, әзрәк тыелып торыгыз ди, әзрәк үзегезнең организмын чист тартып алыгыз дип Аллаһ Тәгалә бирә ураза. Әмма инде ураза күп кешегә шулай бит насыйп булмый, авыру кешеләр бар. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә җәлләп әйтә: "Ваман кана маридан ау гала сафарин фa'идdatun min ayyamin ukhar". Әгәр дә сез авырсагыз, я булмаса сәфәрдә булсагыз ди, башка көнне тотыгыз ди. Анда да Аллаһ Тәгалә безне җәлләп әйтә. Үлсәгез үлегез тотыгыз дими уразаны, шулай бит. Алай да тотырга була, җәннәткә керәсең, сара топ-туры шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә алай дип әйтми, үлсәгез үлегез дип. Инде авырып китсәгез ди, яки сәфәрдә булсагыз ди, башка көнне тотыгыз ди. Җәлли Аллаһ Тәгалә безне дә шунда безгә җиңеллек бирә. Юридуллаху бикумул юсра ва ла юриду бикумул усра. Аллаһ Тәгалә сезгә җиңеллек тели, авырлык теләми ди. Кайбер кешеләр, мөхтәрәм кардәшләр, уразаны яки динне, гыйбадәтне, шәригатьне бик тә авыр итеп кабул итәләр. Ягъни күтәрә алмаслык итеп, шулай бит. Әмма Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгалә сезгә җиңеллек тели, авырлык китерми ди. Шуңа күрә шәригатьнең кануннары ул безгә җиңеллек өчен бирелгән. Андагы рөхсәтләр дә, андагы шулай бит тыюлар да. Шуңа күрә дә менә шушы бер аят аркылы без моны күрә алабыз, мөхтәрәм кардәшләр. Рамазан ayında Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хадисе бар, шулай бит. Рамазан ayında нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә ел буе Рамазан ayын бизи җәннәтне, Рамазан ayы өчен бизи җәннәтне ди. Ел буе бизиләр җәннәтне. Булай да матур инде, шулай бит. Әмма аны бизиләр ел буе
шушы Рамазан айы өчен. Һәм Рамазан айы җиткәннән соң ди, Аллаһы Тәгаләнең тәхете астыннан бер җил исә, мусира дигән җил исә башлый. Шушы җил җәннәткә килеп җиткәннән соң агачларны кыштырдата башлый. Һәм җәннәтнең ишекләре ачыла, ябыла, шушы җилдән селкенә башлый. Ишекләр селкенгәндә, агачлар кыштырдаганда матур җыр агыла җәннәттә. Ул мондагы шикелле теге шыгырдамы ишекләр? Монда ишек шыгырдаса ачылып китерә, шулай бит, барып майлап киләсең. Ә инде анда киресенчә җыр. Шул вакытта хур кызлары чыгалар балконнарына икән җәннәттә. Рамазан айында чыгалар да, бу нинди тамаша шулай бит, нәрсә булды? Нинди үзгәреш бу? Бу инде Рамазан айы килүенең билгесе. Аңлаталар хур кызларына шулай бит. Һәм хур кызлар әйтә, Аллаһ Тәгаләдән: "Я Рабби, шушы айда безгә кияү насыйп ит әле", ди. Кияү сайлап куй әле, ди. Хур кызлары сырыйлар. Аларның кияүгә чыгасылары килә. Электән шулай бит, менә кызлар әзрәк инде җигет исәле борыннарына керә башлагач, кияүгә чыгарга хыялланганнар, шулай бит. Хәзер дөнья үзгәрде. Хәзер кызлар кияүгә чыгарга ашыкмыйлар, шулай бит инде. Теләмиләр, ашыкмыйлар, аларга кирәкми ул. Мәле ашыкмыйм ди, тегеләй ди, 30 ди, 40 ди, җыри шулай бит рәхәтләнеп, аңа барыбер бала да табасы килми аның. Бу ахмаклык, бу дөньяның үзгәрүе бу. Бу фитрага каршы килә торган әйбер. Элек кызлар егет көткәннәр. Эх, шулай бит инде тиздән кияүгә чыгасы иде, тизрәк кияүгә чыгасы дип хыялланганнар. Һәм хур кызлары да җәннәттә хыялланалар. Безгә шушы айда Аллаһ Тәгалә кияү насыйп ит әле дип. Ярәштереп куй әле кияүләр дип. Һәм Аллаһ Тәгалә ярәштерә. Кем бу айда ураза тотса, гыйбадат кылса, Аллаһ Тәгалә җәннәттә шушы хур кызларына шулай бит инде кияүләр таба. Нинди кияүләр? Без инде ул шулай бит кияүләр. Кешеләр кияүләр шулай бит. Без инде ул. Аллаһ Тәгалә хатыннарга белмим инде, чыдыйлар, түзәләр, сабыр итәләр, ничәсендәр шулай бит. Шулай итеп хур кызлары, мөхтәрәм кардәшләр, хур кызларына Аллаһ Тәгалә кияү насыйп итә ураза тоткан кешеләр арасыннан. Мөхтәрәм кардәшләр, сез әйтмә сорау бирдегез, хатыннар нишли? Хур кызлары бик матур. Хур кызының яулыгы бу дөньяга төшсә, бу дөньядагы бул яулыктан да матуррак әйбер булмаячак. Әгәр дә диңгез агу булса, һәм хур кызы шунда тикерсә, ул диңгез чистарачак. Менә хур кызының матурлыгы инде. Ул бу дөньяга төшә икән хур кызы. Мондагы кызлар всё делать нечего аларга. Мондагы кызларга. Аларны беркем кияүгә алмаячак. Шулай бит, хур кызлары, менә хур кызларын күрсәң әгәр дә. Әмма җәннәткә кергән хатын-кыз, мөслимә хатын-кыз бу дөньяныкы җәннәткә керсә, Аллаһы Тәгалә аңа да матурлык бирә, шулай бит. Нинди матурлык бирә? Хур кызы аның белән чагыштырганда киемнең ичке ягы булачак. Дөньяның хатын-кызы киемнең тышкы ягы булачак. Хур кызлары нинди матур булса да, җирдәге хатын-кыз җәннәткә кергәннән соң, хур кызларына караганда әллә күпме тапкыр матуррак булачак. Зәйтәсендә хатын-кызлар нишли дип, шулай бит. Без нишлибез? Үзебезнең хатыныбызны җәннәттә күрсәк, без нишлибез? Безгә ул хур кызлар арттан җыриячак, ал инде мине кияүгә дип, без үзебезнең хатыннардан җырибез. Минем хатыным бар дип, шулай бит. Шуңа күрә дә без нишлибез, мөхтәрәм кардәшләр? Менә бу Аллаһы Тәгалә шуңа күрә дә җирдәге хатын-кызларны да түбәнсетмәгән. Аларга Аллаһ Тәгалә бик зур дәрәҗә бирә. Нәрсә өчен? Хур кызлары гомердә дә җирдә яшәгәннәре юк. Алар монда намаз укыганнары юк, ураза тотканнары юк. Аларның бала тапканнары юк. Алар сынау аркылы үтмәгән. Әмма җирдәге хатын-кыз ул тырышкан, бала тапкан, ураза тоткан, шулай бит эшләгән. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә шушы сынауларны үткән өчен аңа шундый зур дәрәҗә бирә җәннәттә. Һәм әгәр дә инде үз хатының белән бу дөньяда тигез матур яшәп вафат булсаң, шулай бит инде, икегез дә җәннәткә керсәгез, җәннәттә дә бергә буласыз ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Үз хатының белән җәннәттә бергә буласың. Моннан куркырга кирәкми. Мин беләм, сезнең хыялланасыз шулай бит. Тизрәк хатын үлсә, тагын берне алыр идем дип шулай бит инде. Сезнең инде беләм мин, күзләрегезгә язылган инде. Сез тавып куйгансыз инде анда ипте. Үзегезгә бер карап куйгансыз инде. Менә шушыңа әйләнер идем дип инде, шулай бит. Ашыкмагыз, мөхтәрәм кардәшләр, сабыр итегез иншалла, шулай бит. Аллаһ Тәгалә
һәрбер нәрсәнең хәерлесен бирә. Менә шулай итеп, Рамазан айының вакытында җәннәт тә хәтта матурлана икән. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай бит инде җәннәттә кешеләргә шунда хур кызларына аңлата. Җәннәт ишекләре ачыла. Мәликкә әйтә, тәмух ишекләрен ябырга. Рамазан айында Ризванга әйтә, җәннәт ишекләрен ачып куярга. Шушы Рамазан айында. Ягъни Аллаһ Тәгалә бу рәхмәт ае икәнен күрсәтеп тора. Һәм инде шулай ук Рамазанның башы белән тәмух шайтаннарны Аллаһ Тәгалә быгауларга куша. Тотып быгаулыйлар шайтаннарны, фәрештәләр. Быгау салып диңгез төбенә ыргыталар. Рамазан айы беткәнче алар шунда диңгез төбендә. Нәрсә өчен? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәте бу айда шушы шайтаннардан зыян күрмәсен өчен, ураза тота алсын өчен. Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә безнең уразаларыбызны. Шуңа күрә инде җиңелрәк була, мөхтәрәм кардәшләр. Кемдер шушы Рамазан айында явызлыгы арта икән, гынахы арта икән, уразасын тотмый икән, бу инде, мөхтәрәм кардәшләр, шайтан кытыртуы белән генә түгел, димәк бу кешенең җаны кара, йөрәге кара. Монда инде ул сылтый алмый. Менә шайтаннар гаепле булды дип шулай бит алар кытыртты дип. Шулай ук инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, менә ди сезгә ди килде шушы ай ди, ягъни Рамазан айы. Бу айда ди бар бер төн ул 1000 айдан хәерлерәк ди. Ягъни Кадер киче турында сүз бара шулай бит. Инде шушы кичләрдә, шушы айларда кем гыйбадәт кыла ди, яки шушы кем гыйбадәттән мәхрүм була, гыйбадәт кылмыйча ягъни үткәрә икән ди, ул бүтән яхшылыклардан да мәхрүм калачак ди. Ягъни Рамазан айының кичләрендә гыйбадәт кылмый икән шушы кеше, Кадер кичләрендә гыйбадәт кылмый икән ди, ул бүтән яхшылыктан мәхрүм кала ди. Ул бер нәрсә отмаячак бу кеше, отылачак. Һәм инде шушы Кадер кичендәге нигъмәттән дә, бәрәкәттән дә мәхрүм булган кеше ди, менә шушы бик зур югалтуга дучар булыр ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Рамазан айы ул байлык җыя торган ай. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен өләшә торган ай. Һәм инде әлхәмдүлилләh шушы айга иман белән кергән насыйп итсен, шушы айның кадерен, хөрмәтен аңлап, һәр көненең, һәр сәгатенең кадерен белеп, аны гыйбадәттә дөрес итеп үткәрергә. Чөнки бу ай безнең тормышыбызны үзгәртергә сәләтле ай. Без шушы ай белән ахирет тормышыбызны үзгәртеп куя алабыз, байтып куя алабыз. Бу көнгә кадәр без инде игътибарсыз булдык гомерләребезгә. Төннәрен йоклап үткәрдек шулай бит. Телевизор карап, интернетта утырып һәм башкасы юк бар сөйләшүләр белән. Әмма инде менә шушы бушка үткән көннәрне без тутыра алабыз шушы Рамазан айы белән, мөхтәрәм кардәшләр. Иншалла Аллаһ Тәгалә насыйп итә күрсен, әзрәк кенә үзебезне кулга алып, шулай бит кешебезне туплап, дөрес итеп шушы Рамазан айларын үткәреп җибәрергә. Иншаллаһ инде рус телендә сөйләп китербез. Аъуду биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим про месяц Рамадан. По-разному говорят Рамазан, Рамадан как бы по-арабски. Рамазан, тюркоязычные, персидские народы говорят Рамазан. Поэтому можно и так сказать. Поэтому не судите строго, если мы называем так или так, ошибкой не будет. Дорогие друзья, альхамдулиллах, уже вот на этой неделе, в воскресенье 10 числа с заходом солнца у нас наступает месяц Рамазан. Что означает это? Это означает, что пришел месяц Великого Поста, обязательного поста, который мы так долго ждали. Сахабы, сподвижники, рады Аллаху анхум, перед тем, как наступает Рамадан, вообще как они проводили год свой. После Рамадана они полгода молились, чтобы Аллах Тааля принял их пост. А потом полгода молились, чтобы они смогли застать следующий Рамадан. То есть они жили от Рамадана к Рамадану. Вот это вот промежуток времени между Рамаданами для них не имел значения. Они ждали, жаждали, когда наступит следующий Рамадан. Это были совершенно иные люди, конечно, иного типа мышления. Даже когда они умирали, они плакали. И когда у них спросили, почему вы плачете, у сподвижников спрашивали, почему вы плачете, неужели будете скучать по этой жизни? Они говорили, нет,
по этой жизни нечему скучать. Мы будем скучать по ночам, которые мы читали намаз. И будем скучать по жарким дням, когда мы держали уразу. Потому что после наступления смерти мы не сможем это делать. Мы не сможем читать намаз, мы не сможем держать уразу, они говорили. То есть это были совершенно другие люди. Для них наслаждение, удовольствие этого мира, оно собиралось в поклонении. Будь то чтение Корана, намаз или ураза или еще что-то. Поэтому, дорогие друзья, мы тоже должны воспринимать эти поклонения как радость, не как тягость, которая быстрее бы прошла и наступила бы наша жизнь, так скажем, обычная, да? Тем более после уразы, сейчас там лето, все, рахатлянет, можно отдыхать, что хочешь делать там и так далее. Нет. Наоборот, дорогие друзья, вот это и есть ценность нашей жизни, потому что все остальное не имеет значения. Ешь, это все выходит, одежду покупаешь, она истлевает. Кого ты любишь, ты с ним расстаешься, как говорится в хадисе, да? Когда ангел Джибраил, алейхиссалям, говорил пророку, саллаллаху, люби кого хочешь, ты все равно с ним расстанешься. Да? В любом случае, в этом мире нет ничего постоянного. Поэтому то, к чему можно стремиться и от чего можно получать истинное удовольствие, наслаждение и богатство для мира этого и ахирата, это и есть поклонение. И вот в месяц Рамадан все эти поклонения собираются вместе. Потому что ты держишь уразу, ты читаешь намаз. Помимо обязательных намазов есть таравых намаз, который, альхамдулилля, дает нам возможность дополнительно получать саваб. Так бы люди сами не догадались бы в Рамазан дополнительные намазы читать. А так, альхамдулилля, пророк, саллаллаху алейхи, сахабы, рады Аллаху анхум, научили нас, чтобы мы читали дополнительные намазы и спокойно, альхамдулилля, получали дополнительные вознаграждения в этот месяц. Кому-то лень, кто-то не хочет. На самом деле, дорогие друзья, надо себя убедить, что это для нашей пользы, что это всего лишь 30 дней. То что от этого ничего не будет. Нет людей, которые, стоя на таравих намазе, умирали бы от намаза. Они могут умирать по другим причинам и по естественным. А так, чтобы именно таравих намаз или ураза явилась причиной смерти того или иного человека, такого человека нет. Это только честь, даже если даже так и будет, дорогие друзья. Поэтому как раз вот все эти поклонения мы можем совершать в этот благословенный месяц. Пророк, саллаллаху алейхи, говорит, кто бы не совершил доброе деяние, являющееся сунной в месяц Рамадан, тот получит вознаграждение как за исполнение фарза. А вы знаете, что ничего лучше фарза нету. Сколько бы ты ни делал дополнительных вещей каких-то, да, они с фарзом никак не смогут сравниться. Фарз, обязательное дело благое, это самое лучшее, что может совершить человек. Иногда говорят, например, кто пропустил намаз, фарз намазы, да, пусть побольше делают сунны намазы, нафиль намазы, может Аллах Тааля простит. Зачем делать сунны нафиль намазы, если ты можешь их восполнить, эти пропущенные фарзы? Это что за рекомендация? Ты же вместо них сунны и нафиля можешь восполнять, также восполнять, поэтому рекомендуется восполнять вместо тахаджуд намазов, вместо любых духа намазов и так далее, да? То есть нафиль намазов, кроме обязательных сун, которые идут с 5 намазами, кроме них, в остальные нафиль намазы, желательно, если у тебя есть оставленные намазы, лучше вместо них восполнять пропущенные намазы. Потому что за пропущенный фарз намаз будет большой спрос. Поэтому, дорогие друзья, вот любое дополнительное благое дело в Рамазане, он будет считаться как обязательный по савабу. Огромный саваб за это будет. А любой выполненный фарз, то есть обязательный, будет равняться 70 фарзам в другой месяц, другой. То есть 70 раз больше саваба будет в месяц Рамазан. Любого благого дела. Поэтому, дорогие друзья, здесь мы можем получить оптом, так скажем, да. Мы можем, в общем, сразу же собрав, получить те недостающие в нашей жизни савабы или же вознаграждения, которые помогут нам, иншаллах, обрести милость Аллаха субханаху ва тааля. Пророк, саллаллаху алейхи, рассказывает, когда однажды, говорит, я спал, и тут ко мне, говорит, пришли 2 мужчин. Они взяли меня за мою одежду и
привели меня к горе. И один из них сказал: поднимись на гору. Я сказал: я не смогу этого сделать. Они сказали: мы поможем тебе. Я поднялся на самую вершину горы, услышал вдруг сильный звук и спросил их, что это за звук. Они сказали: это вой обитателей огня. Потом они пошли со мной, и я увидел людей, подвешенных за их сухожилия с разорванными ртами. То есть людей подвесили за сухожилия, а рты у них были разорваны, из которых текла кровь. Я спросил: кто они? Мне ответили: это те, которые употребляли пищу, прежде чем закончится пост. То есть тот, кто не держит пост, в этот месяц у него есть отдельное наказание. Не просто бросит в огонь. Вы знаете, что у каждого греха есть отдельное наказание. Вот, например, про самоубийц мы с вами говорили, да? Самоубийца в аду, помимо того, что он будет гореть, он еще сам себя будет убивать постоянно. Таким образом, как убил в этой жизни. То есть, если он сбросился с горы, постоянно будет подниматься, сбрасываться. Голова у него будет раскалываться, потом обратно собирается, по обратно идет, и вот так он себя будет мучить там, пока Аллах не простит, либо вечно. Также, дорогие друзья, есть наказание за ростовщичество, за прелюбодеяние там, и так далее. Есть наказание за то, что ты не держишь пост. Подвешивают за сухожилия и разрывают рты у этих людей, и оттуда будет течь кровь. Вот ты не смог совладать со своим ртом. Ты кушал, не смог его разудержать. Вот Аллах Тааля приготовил тебе отдельное наказание. Поэтому, дорогие друзья, пост – это серьезное поклонение. Это не просто каприз. Это не просто вознаграждение за то, что ты держишь, но за то, что ты его пропустил, и есть еще, дорогие друзья, наказание за это. Также, дорогие друзья, за каждый совершенный хороший поступок Аллах Тааля увеличивает эти хорошие наши дела многократно. То есть от 10 до 700 раз у нас увеличиваются наши благие дела. Когда перед Аллахом ты совершаешь какой-то хороший поступок, он умножается на 10 минимум до 700 раз. В зависимости от твоей искренности, от времени, места и так далее, и так далее. Кроме поста. Кроме поста. Никто не знает, во сколько умножается благие деяния поста. Почему? Потому что Аллах Тааля сказал: «Ас-сияму ли». Ураза мне. «Фа'ана аджди бихи». И я дам вознаграждение этому посту. То есть пост, вознаграждение за пост будет не по общим правилам. Пост находится вне правил. Но это не значит, что там будет меньше. Это значит, что там будет больше. Больше 700 раз. Только сам Аллах Тааля знает, даже ангелы не знают. Вот когда ты встретишься с Аллахом, только тогда узнаешь, какое вознаграждение ты получаешь за пост. Почему? Потому что пост – это тайное поклонение, которое никто не видит. В отличие от намаза, садака и так далее. Или хаджа, например. Как ты можешь выложить в Инстаграм свой пост? Ты можешь выложить Каабу. Да? Вот я на умре. Можешь в мечети себя сфотографировать, вот я на намазе. Можешь к ящику подойти, садака ложить и так Инстаграм. Вот так я ложу садака, да, и так далее. Пожалуйста, это можно. А как ты выложишь пост? Свое грустное лицо и сказать: я голодаю. Так? Но ты же можешь обмануть. Этого никто не видит. Пустой желудок ты опять-таки, да, не выложишь. Как этому возможно? Никак. Поэтому, когда держит пост человек, совершая ният, а во время поста ният, намерение – это обязательно. Недостаточно просто утром уйти из дома голодным, потом вечером прийти, покушать и сказать: ну ладно, пускай будет пост. Этому не будет постом. А именно с утра или с вечера ты должен взять намерение на пост. Только тогда. И даже после обеда твое намерение недействительно. Ты, например, с утра не ел, не пил, уже 12 часов, думаешь: а тут осталась-то ерунда, уже час, сейчас чуть-чуть поработаю, пускай будет пост, возьму-ка я ният. Нет, намерение не принимается. Намерение принимается, если ты с утра не ел, не пил, и за час где-то до зенита
ният вот делаешь, думаешь, буду уразу держать, тогда да. Поэтому намерение здесь очень важно. А как ты будешь намерение берешь на голод? Только если это ураза. Просто так на голод намерение как ты можешь взять? Это будет не пост, это будет диета. На диету намерение, когда берешь, например, вот есть же люди на диету берут намерение, да, там девчонки, там мальчишки всякие, там, ну, богатые в основном люди. Сейчас же так? Сейчас богатые не голодают. Раньше бедные голодали, сейчас богатые голодают. Сейчас богатые покупают рваную одежду, богатые не едят хлеб, богатые не едят мясо, сидят на травах, богатые люди, да, на всяких этих вот. А раньше бедные так жили. В рваных одеждах ходили, мяса не было у них, хлеба не было у них, траву ели, да? Сейчас вот они. Раньше бедные люди лягушек ловили, улиток ловили, а сейчас лягушек, улиток в ресторанах подают. Для богатых людей по большим деньгам, за большие деньги, правильно? Мир изменился, дорогие друзья. Поэтому ураза – это не диета, это не голод, это именно пост. Когда ты ради Аллаха решил не есть, не пить, не вступать в интимную супружескую связь в дневное время. Вот это и есть основа поста. Все, что ты потом проглотишь, еда, не еда, это все портит. Не обязательно только еда портит. Все, что ты проглотишь. Проглотил ты камушек, например, там, да, что-то там в жвачку проглотил, например, это тоже портит пост. Просто отличается. Если это не еда, то один день только надо будет возместить. А если это еда, ты съел еду, тогда уже один день плюс 60 дней штрафа за то, что ты нарушил этот пост. Отличается вот этими правилами. Поэтому Аллах Тааля говорит, пост это ради меня. И Аллах Тааля говорит, человек, то есть раб мой, оставил ради меня еду, оставил свою похоть, и я дам ему за это воздаяние. То есть я его буду вознаграждать, никто из вас не будет знать, что я ему дам. И поэтому говорится в хадисе, да, «Лиса ими фархатан». У того, кто держит пост, у него две награды. Первая награда – это в этом мире, когда он ифтар делает. Целый день не кушал, сел за стол и кушает. Вы представляете держащего уразу человека. Вот у него еда перед ним. Никто ему не мешает. Руки никто ему не связал. Рот никто не заклеил. Но он сидит и считает минуты, когда зайдет солнце. Почему? Только ради Аллаха. Его держит только его сила воли, его иман. Больше никто. Поэтому Аллах Тааля вознаграждает. Имея еду, имея возможность. Но он даже может это скрыто есть. Но он говорит, Аллах Тааля меня видит, и я не буду это делать. Аллах Тааля глубоко ценит такую жертву. Вообще Аллах Тааля единственный, кто достоин жертвы и кто ценит эту жертву. Больше никто не оценит вашей жертвы, ваших мучений. Он, женщины-бедолаги, диету держит, а муж даже не видит, что она на диете. Не похвалит ее красивую фигуру там и так далее, да? Она, бедолага, потом мучается. Ходит перед мужем. Что во мне изменилось, да? Спрашивает. А ты смотришь и не видишь. Думаешь, все так же. Никто не оценит жертвы вашей, кроме Аллаха Субханаху ва Тааля. Он только достоин этих жертв. И поэтому он и говорит, я буду вознаграждать. Это первая радость. Вторая радость – это при встрече с Аллахом Субханаху ва Тааля. Судный день, когда предстанешь перед ним, Аллах Тааля уже объявит ту самую награду, которую он обещал. И ты будешь рад этой награде. Также, дорогие друзья, тут хотел один хадис прочитать. Все грехи простятся только тому, кто постился в месяц Рамазан. Этот человек узнал, что дозволено Аллахом Субханаху ва Тааля, что он запретил, и он держался этого. В месяц Рамазан этот человек воздерживался от злодеяний. Он зашел в Рамазан определенный день и вышел из него определенный день. Этот человек. За каждое его восхваление и прославление для него в раю будет выстроен дом из зеленого изумруда.
за каждое восхваление в Рамазане, за каждый тахмид, тасбих. Это не просто, вы понимаете, слово просто. И за это построен будет дом в раю этому человеку. Дом из зеленого изумруда. Внутри изумруда будет рубин, а внутри рубина будет шатер из жемчуга. Внутри жемчуга будет одна гурия, в руках которой будут 2 кольца из золота, украшенные рубинами. От ее света осветится весь земной мир. Это просто за слова в месяц Рамазан. А что будет за сам пост, за намазы или там за какие-то другие садака, например, хорошие дела? Представляете? То есть можете просто умножать, если вы умеете считать богатство. А богатство считать мы все умеем. Дорогие друзья, Аллах Тааля каждую ночь будет прощать людей. Каждую ночь, месяц Рамазан. Но не простит 4. Первый – это пьющий алкогольные напитки. Это постоянно пьющий человек, алкоголик. Даже его Аллах Тааля не простит в этот благословенный месяц. Ему надо бросить это дело. Также Аллах Тааля не простит непокорного своим родителям. Поэтому нужно подружиться с родителями. Пока не наступил Рамазан, надо как раз это стимул, чтобы подружиться, наладить отношения. Также третий, кто порывает родственные связи. И хочет общаться со своими родственниками, да, сам порывает. Не с ним, а сам. И четвертое, тот, кто хранит злобу на брата мусульманина и из-за этого не общается с ним. Хранит злобу, злится на него, желает ему плохого. Из-за этого не общается. Вот эти люди должны, дорогие друзья, срочно исправить вот эти вещи, чтобы месяц Рамазан прошел у них хорошо, правильно, и чтобы был принят во всех отношениях. Поэтому, дорогие друзья, иншаллах, все это нас ожидает, и поэтому все эти слова, хадисы, это истина, которую нам обещал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И кто поверил в это обещание, тот выиграл. А кто же думает, что это ложь, что это обман, он потеряет дважды. Он потеряет в этом мире радость к жизни, радость к поклонению потеряет. И второе, он потеряет в ахирате. Поэтому верующие ничего не теряют. Они приобретают и в мире, и в ахирате. Вот это, дорогие друзья, должны мы всегда помнить. И не должны мы злорадствовать над теми, кто не понимает суть Рамазана. Наоборот, молиться за них, чтобы Аллах Тааля открыл им сердца. И с каждым годом, альхамдулилля, держащих пост становится больше. Делающих хурбан становится больше. Сейчас все больше людей вот видели, да, вот в последние года 2, наверное, на Умру как ездят люди. Альхамдулилля, бросив уже все отдыхи там, на Умру едет. Альхамдулилля, это стало хорошей традицией. Вместо того, чтобы ездить отдыхать куда-то. Альхамдулилля. Поэтому благодаря хорошим примерам и дуа, иншааллах, пусть Аллах Тааля направит всех нас на истинный путь, простит нам наши грехи, пусть Аллах Тааля даст нам встретить Рамазан с искренней верой, намерением, чистыми деяниями, принятыми поклонениями, и пусть Аллах Тааля действительно обрадует нас теми радостями, которые Он нам даст за наше поклонение в этом мире и в ахирате. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم والجواد الكريم السميع الدعاء.